Узган периодта районда bir yong'in uchrog'i tiritildi. Bu 9-fevral kunini ertangi 8:40da Kubanyakshi ovulida To'qay adresi bo'yicha yurt yonadi deb xabar keldi. Yurtning xo'jasi ekonom xo'jaligida ishlagan mexanizator Novinskiy Arkadiy Viktorovich 63-yilgi yurt avtonom bajarni ishlatilgan оборудование etilmagan. Yong'in natijasida 34 kvadrat metrda 75-yilgi постройка o'g'ash yurt yonib o'tgan. Kishilarga ham yanashida turgan stроенияларga ziyon yetgan. Yong'inning sababi yurt ishining tuzuksizligi. Yurtning xo'jasi Novinskiy Arkadiy itdan mishni yoqqan bo'lgan ham ishga ketgan. Xabar eta boshlagach yurtning yonadi uyini qaytgach hamda ko'ra mish yonida mebel, stena, idan to'g'risincha yongan bo'lgan. Bu pojar bo'yicha bugungi kunni Novinskiy Arkadiy tura yuqori Yoqshi ovulida ekonom xo'jaligi bergan yurtda. Bunday kerak bir Jahar Gumarovna sizni попросить шушы turgan yurt yana yurtunda ekonom pojarni ishlatil oldirib qo'ydilar bu kishiga. Шулай ук пожарный гидрантlar чистартылды күнүндө гана, пожар чыккан күндө гана бу маселеге да игътибар этип айтасым келет. Ария ништеп гидрантлар ашылган. Пожарный гидрантлар ашылган иде. Но күнүндө ашылган. Күнүндө гана түгел, пожарный гидрантлар ашылган өтөгө соңгы сибире турган буран бар, ушул эзгене бир 5-10 сантиметр гана кар бар элинде. Ария ол башкалары кеттен турган жуунага керек бит. Шунун биринчи шүгөт гидрантлар ашык болгон тийиш. Эң биринчи шүгөт шул болгон тийиш. Мындай бул өзүгөнүн кыяна. Макроосунун эң биринчи негизи ар бир неге барлык болгон тийиш. Тәкбе кетирбиз. Biz anlarsam pожарный гидрантлардын текшердик элем, эскей, ой ширликтерин, pожарный гидрантлар колдан чистартылган, эмне өзүнүн таныш, чатапкар этилген, бар-бар чистартылмаган гидрантлар бекут, мисалы, администрация каршында, ФБО каршында, гостиница, бүтүн социалдык объекттер, техникум, бүгүнкү күндө мына бүгүнкүдөн пожарный гидранттар чистартылган, металларды бар. Bu meselede kontrol alsanız. Yani. Barı şuluk elimlerinde çalıştırganda bizning elimde menfaatga 24 gidran, 60'da menfaatga 66 gidran. Obiyum deb aytmas edim. Men aytdim, kim? Bugun ertanda aytdim men. Bugun dvornik tutib kvartal chistata turgan zaman qo'ya Ruslan bormi buni? Qo'ya Ruslan. Moyo время пока возовой, давай не. Никаких анда дворников. Давай танда 2 миллион 600 мың ақша бар біздің кварталдарына давай техникалар керек. Енді техникада белгіленіп өттік. Мобильный бригада болға тиеш келдік, чистапты елтана бар бітқа. Службалар шағырда неде айтамын бүгінанда пәлін дворник тұтып кварталдарда машина барлыға да орнығандар. Нәлді төделер әбізді. Шейіне батмайды қалайын еткенде. Шуңа көре, давай болған адамына не қойыз, әзірләйбіз келесі елға, мен биылдалы елдікна. Анандай группа, мобильный группа, техника баған полностью тәтмен етілген, нашыны әзірләйіз мені. Ансыз болмай ені. Динас, сенен айтам, гидрантлар біріншіден давай. Ревизия сообщайға да ашық қысқадар, и срочно давай тәтпәк етіргі дамы. Шоу сізге. Бүтін бізде происшествиялар болмады. Анарасың профилактика операциялар бойынша бізде давам ете. Жилище бойынша инструктажлар өткеребіз. Шулық автономный пожарный исчетілдер рекомендовать етеміз. Уже ауылдарда ауыл башқыларымен бірге. Ауыл башқылары өзара салынды жия. Инструктажлар өткеребіз. Һәм икенче мәсьәлә бу безнең уже яз җиттек этага. Узактан түгел уже мартларда, март башыннан уже
Шуңа күрә заранее ук әзерләнергә кирәк безгә язгы ташуга, уже юл торбаларын жылыта күрсә чистартырга, аның буенча көчеста үткәрәчәкбез һәм иң беренчесе ул травмалар булмаска барыбер карлар ява тора, бу зданиялар, объектлар түбәсеннән карларны чистартырга бүтән оешма предприятиеларга һәм шулай хуҗалык җитәкчеләренә һәм авыл башчыларына кагыла. Бюджет оешмаларына да кагыла. Балалар белән эшләгән карагыз бригадасына җитәрлек булды. Давай көтеп яза һәм хәзер авырая бит әйме. Су белән туладан тагында давлениесе артты. Түбәләр дә тимерлегә башлады безне. Шуңа күрә көтеп ятмагыз. Давай чистартасы түбәләрне чистартырга кирәк. Нагиевның бригадасы бар, Кустованың бригадасы бар, явышмасам. Тагын бар нидер, заявка бирегез, түбәләрне давай чистартасыз. Ишелеп төшкәнче, җимерелеп төшкәнче ардаканы әйткән мин бер көнне. Аны да карагыз, давай түбәсе бик зур аның. Оннан, балалар бакчалары, ата-аналар килә торган, балалар йөри торган җирләрне карагыз. Нидә операция аннан кварталлар, ТСЖ, кварталлар, пенсионерлар йөри безнең. Телевизордан көн сайын күрсәтеп кенә торалар. Кар астында калган, башына төшкән. Шуңа күрә бездә андый хәл булмасын. Исемне күрсәттем. Историясы да пенсионерларга бирде. Общему усилиями давай натурно әйтеп язны башларга кирәк. Извещательләр, авылбашлылар извещательләр давай, извещательләр белән тутырыгыз бөтенләй. Авыл семьяны карап торыш юк давай, извещательләрен пока безнең башка методы пока бик күренмәй. Ну, инде, конечно, профилактика барга тиеш. Ну, басын без шулай ук тәкъдим итәргә тиеш дип исәпләйм.